Шәй һәм бүтән ризыклар җитештергән кешеләргә мөрәҗәгать итәсем килгән, журналист буларак урыс телендә әйтмим, чөнки аларның арасында шул теге менә безнең татар чәе дигән чыгаралар һәм инде шоколад чыгаралар. Татарстанның символикасында гербы, төрле нәрсә. Алар нәрсә әйтәләр урыс телендә. Кайсы вакытта ачуым килсә әйтергә була, паразитирует дип. Шул мәсәлән, мин чит илгә барам, чәй алам. Бу юлы мин бардым Кабардино-Балкария, әйтәм, Балкар кардәшләребезгә мин әйтәм, чәй алып барыйм, татар чәе күрдем. Анда инде матрушка дип кушкан имеш шул, тагы нәрсә, төрле үләннәр кушканнар, аларны алдым. Акчасына да, хакына да карамыйчы, мен әйтәм, Татарстаннан бер нәрсә алып барыйм. Анда барсам инде аларда инде тауларда үлән күп. Мен хатта шул үләннәрне алып кайттым, кипкән үләннәрне. Салкын тисә, мен әйтәм, яхшы икән, йомшак шундый. Ну, Татарстаннан чәй, татар чәе дигән. Аны миңа әйттеләр, мин уйлап биргән, мен әйтәм, менә төрле алдым, 4-5 төрен, әмма тик татар чәе дигән генә бер нәрсә кушмаган, бер ни үлән кушмаган. Аны мен әйтәм, зинхар алмадым дигән, миңа бер кеше әйтә, ул ди бер үлән кушмаганны алмаганың бик яхшы булды, чөнки ул ди анда ди бигрәк әшәке ди. Мен шунда уйлап куйдым. Бу безнең халык кешесе. Мин мәсәлән үзебезнең бер якка чит илгә барганда милләтебезне яхшы яктан күрсәтәсем килә. Мин шуны чәйне алам бүләккә. Инде мин аныга ачуланып, тавышланып йөрмим, бәяне котырткансың дип. Чөнки ул шул 350 сум тора кечкенә пачка мәсәлән чәй, андый 200 сум тора бүтән чәйләр. Монда 300-350. Ярый, мен әйтәм, татар чәе дип атаган, мен әйтәм, чит илгә барганда шул төрки халыкларга бүләк булсын дип. Чак. Ярый, мәсәлән, ул бер уйласаң, бездә кайсы шәһәрләрдә матурлап ясыйлар, әмма тәме юк аның, юньле чәк-чәкнең. Казанда ясыйлар, анда Кол Шариф мәчет төшергән, шундый бик матур, аны сыйфаты ярар. Әле бу юлы мин алып барган идем, алар шул Нальчикта кибетләрдә сатыла икән чәк-чәкләр. Мин аларны төрле җирдә алып ашап караган идем. Алар бераз төсе ничек инде? Артык кыздырганнар маларны, нәрсәме шул төсе үзгәргән, икенче төрле бернең сары алтын төсе, аларда кызыл алтын төсле шулай. Шунасын алардан алып ашап караган идем, алар сырый күпме, ничек бәя бирәсең? Әйтәм, 400 минусын дидем инде. Шунасын мин алар белән сөйләшкән идем, бар миндә интернетта. Алар әйтә, бездә менә ди ул ди Балкар халкында ди гасырлар дәверендә шуны чыгаралар ди. Милли ризыкка әйләнде, әмма без белеп торабыз ди, ул татарныкы дип. Менә инде теге урыс әйтә, маслом по сердцу ди, шун кебек бик шатланып киттем инде. Шунда чәйләрне калдырып киттем, ярый, мен әйтәм, менә бер нәрсә кушмаган чәйне алып бармадым. Алар арасында менә мен әйтәм, үлән белән яратмас, мондыйны яратмас, менә тик чәй генә булса шуны, бәлки анарга аларның претензиялар булмас дип, ярый алмаган, мен әйтәм, чөнки миңа шул бер кеше әйтте. Ул ди иң әшәке ди, аны алма диде. Күп нәрсә менә бездә татар халык арасында электә шул эшмәкәрләр, оста булганнар, күп нәрсә чыгарганнар. Хәзер мин аларны рәхмәт әйтәсе килә, алар ичмасам татарның бераз абруен күтәрим дип нәрсәме, татар белән кызыксынсыннармы нәрсә дип чит илгә барасың бит, хатта шул конференцияларга бүләк капырга бер нәрсә юк. Мин базарда шоколад күрдем. Анда бер татар хатны. Сез уйламагыз, учын ала дип. Бүген ул менән акча сорады да, бер 3,5 мең күчер. Мен әйтәм, мен күчереп тормыйм дидем.
Миндә андый нәрсә инде функция юк дидем, миңа акча күчерәләр, әмма мин күчерә алмыйм, шулай дидем. Ул имеш, шунысы инде ул мине теге тынычланды да борчымагач, мин анда шул сатып торган Таҗик янында торам. Искә төште, мин әйтәм тегенәргә. Ул бит мине элек сатып торадыр, чәйләр әйтмәде. Кайдан алганны? Шоколадлар, Татарстан гербын төшергән матур гына шоколадлар. Мин сорадым, кайдан алдың? Мин шуны чит илгә барганда бүләккә сатырга түгел, бүләккә. Әгәр дә сатырга булса да, шул җирдә сатмыйсың бит, мин сатмыйм, аны белән шөгыльләнмим сату белән. Шәһәрнең бүтән җирендә, я бүтән җирдә сатсаң булса, ул анарга комачауламый бит, анарга зыян китерми. Мин аны бүләккә гел, менә Татарстаннан дип барс төшергән шоколадны шулай аласым килде. Ул миңа, мин әйтәм, мин бит аны миңа шул теге сәүдәгәрләр әйтә, ул ди артык өстәп куя, хатта ди. Менә кибеттә мәсәлән мин сәүдәгәрләрне аңладым инде. Элек мин кирсәм кибеткә, анда мәсәлән шушы кибетме Караман дигән ул сгущенкалар арасында иң яхшы дип аны саныйлар, хәзер әйткән булалар, сыйфаты үзгәрде, төшә башлады ди. Әмма әйтәсе килә нәрсәне? 146 суммы шул кибеттә саталар, мин бүтән 80 сум булса, 90 булса алмыйдырым, бу Караман булмаса алмыйдырым. Инде кичә мин бер монда шилтәр бар, сәүдә шилтәре, шунда арзан саталар бит нәрсә, кирсәм, анда алар 94 мәле 96 сумга сатып торалар шуны. Мин аптырап калдым, әйтәм, әгәр дә ул шул хакка сатсалар, алар инде ничә күпмегә алдылар тегеннән, юл хакы нихәтле китә. Инде кыйммәт та түгел тегеннән оптым биргәндә. Анда мин әйтәм, инде сыйфаты да түбәндер инде дип уйладым. Нәрсә әйтәсем килә? Бу шоколадны да ала да бәясен кутыртып куя, ул миңа күршеләр әйтте. Ул ди, аның товарлары бәясен бәре кутырткан ди, артык ди, өстәп куйган ди. Шуңа күрә мин ул теге ул бәлки курккандыр, мин белер икән күпме, ул 100 сумга алып 300гә сатып тора. Мин әйтәм, ул коробка конфет алсаң кайта арзанрак төшә, бу бер плитка шоколад 350 сумга шуны сатып тора. Мин әйтәм, кибеткә кер, тик этикеткасына аерылып тора. Алар 80 сум бар, 50 сум бар, 90 сум бар. Әле Бабаевский дигән кыйммәт тә түгел, 70ми, 80ми хәзер кутыртканнар бәясен 140 суммы нихәт ясаганнар. Мин шуңа карамастан кыйммәт булгач инде яхшыдыр инде, сыйфатлы индер дип алдым инде аны беренчәүне. Шуны әйтәсе килә, кеше карый, чит илгә барырга шул шоколад. Менә мин Казакстанда булдым ничә ел дәврендә, анда Казакстан гербы белән төшергән, Оренбургда да Казакстанның кибете бар. Шунда алдым, Казакстанда алдым шоколадларны, алып кайттым. Мин әйтәм, Казакстан әгәр дә дәүләт гербын, символы шунда урнаштыргач инде, алар инде түбән сыйфатлы шоколад сатмаска тиеш инде дип уйладым. Ялгышмадым, чөнки алар шоколадлары яхшы булды. Хәзер инде мин алай бик алмыйм, төстүбә, ягъни Солилец шәһәрендә булганым, базарда алмадым. Белмим, чөнки алар кем белә, бәлки сыйфаты төшкәндер, аны белмим әле. Нәрсә әйтәсе килә? О җәмәгать, ул менә чит илгә мин апарам. 350 сум тора, кечкенә генә шоколад плиткасы дип, сыйфаты бәлки яхшыдыр дип алам аны мин. Анда бүләк итәм, анда сыйфаты түбән. Кемгә бүләк итәм, шул Төркиядәме, кайсы шул балкарларга, мәсәлән, кемләргә, я Казакстанга бар. Алар ашап карый да Татарстан хакында яман уйлый башлыйлар. Нинди сыйфаты яман икән, нинди әшәке булар дип, шул теге ассоциацияларда булачак. Безнең бу халык өчен имеш бераз патриот булып йөргәннәр, милләтпәрвәрләр, алар мәсәлән ояты бар микән, мәсәлән шул түбән сыйфатлыны кыйммәткә, ул бит нихәтлегә минемчә сыйфаты булырга тиеш иң беренче сафта, чөнки кыйммәт булса да аны кеше ала.
тик сыйфаты булсын. Ул арзан сыйфатын түбән итеп, арзанга җитештерә башласа, аны кемдер ала да, сәүдәгәр арзан булгач, сыйфаты түбән дип, кеше алмый дип, алы тотына, бәяне котыртырга, кеше, минем шикелле кеше, кыйммәт булгач, ул бәлки сыйфаты яхшыдыр дип ала да, бүләккә тарата. Инде бер ягыннан теге нәрсә дип әйтәләр, яхшылык эшлисе килә, ахырында син яман булып чыгасың. Ул да мәсәлән чыгарсалар, яхшы сыйфатлы, кечкенә дә булсын. Әнә хәзер кечкенә ясыйлар, кургаш, алтын төсле кургаш. Шундый да була бит, кечкенә генә шоколад мәсәлән җитештерергә җыеп алдың да, чит илгә бардың конференцияга, һәр кайсына бүләк итеп бирдең, алар истәлек өчен алар шатланалар. Менә Татарстаннан күчтәнә биргән икән, китергән икән дип шатлана. Безнең җөмһүриятебезнең абруен күтәрә, халкыбызның абруен күтәрә. Шуны уйларга кирәк. Тамамлыйм бәлки. Ул әйтмә кайсыларына әле мин былтыр Астрахань ягыннан кайткан идем. Шунда такси чакырткан идем, аннан бер егет мин алып кайтты өйгә. Ул сөйләде, шул теге Юберда эшли, мин әйтә, мин ди татар чәй чыгарам ди. Мине теге YouTube'та канал булганга күрә әйткән идем, мөрәҗәгать итәсем килә шул ни каналда, мин әйтәм, яри ясармын. Шуны уйлап торам, мин әйтәм, ул беренчедән мин аны реклама итәм, ул халык карыймы, юкмы? Икенчедән караса, кем белә нинди сыйфаты аның чәе. Әгәр дә түбән сыйфатлы булса, мин үз өстемә җаваплылык алам. Менә шулай ул. Кызганычка каршы керәсең зур сәүдә йортларына, сәүдә үзәкләренә, кайда ризык саталар. Татарстанга бәйләнештә бер нәрсә юньле юк, шул тик чәй генә, я шул шоколад ул да юк әле. Чәк-чәк, башка бер нәрсә юк. Без үзебезнең халкыбызны, үзебезнең җөмһүриятебезне бер кайларда күрсәтергә бер юк инде, менә бер нәрсә инде. Юньле ризык, тәмле төмлеләр дә юк хәтта. Кызганычка каршы. Яри, дәвам итәрбез бәлки. Ишетеп әле дә салкын җилдә. Исән-сау йөрегез, игътибарыгыз өчен рәхмәт.